Әгерше авылында махсус операциядә үзләренең хәрби бурычларын үтәгән вакытта һәлак булган ир-егетләребез Илнур Хафизов һәм Рустам Мәүләтов истәлегенә һәйкәл ачылды. Тантаналы чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин, солдатларның әти-әниләре, якыннары, авылдашлары һәм дуслары катнашты. Безнең якты киләчәк өчен, безнең балаларыбызның бәхетле тормышлары өчен, үзебезнең бәхетле тормышыбыз өчен, үзенең тормышларын шуңа багышладылар. Безнең герой егетләребез, безнең аларны беркайчан да онытырга тиеш түгел, һәм безләрне беркайчан да онытмыйбыз. Урыннары җимакта булсын, әти-әниләренә бик зур рәхмәт. Шундый егет үстергәннәр өчен, герой егет, батыр егет үстергәннәр өчен сезгә бик зур рәхмәт менә бөтен халык исеменнән. Баш иябез сезнең алда, сезгә бик зур рәхмәт. Бүген андагы булганнарга сәгъсәгәләп кайтсын, безгә түземлек, сабырлык, һәм инде бүтән мондый хәйкәлләрне ачылмасын. Шуңа инде барыгызга да исән сау кылып калам. Бик зур рәхмәт. Егетләрнең якыннары әлеге һәйкәлне торгызулары уларын шулай зурлаган өчен һәркемгә рәхмәт җиткерделәр. Кадерле улым Илнурга, шулай ук минем укучым, мин аның класс җитәкчесе идем, беренче мәктәптә. Русланга бүген һәйкәл ачылачак. Шушы һәйкәлне ачуда башлап биргән Назык Нурышка, администрациягә, барчагызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Минем улым Чечня сугышына исән кайтса да, менә бу Украина сугышыннан исән кайта алмады. Руслан минем класстагы иң тыныч, иң акыллы бала иде. Шундый көчле рухлы булган, кыю булган, патриот булган. Аның әти-әнисенә бик зур рәхмәт. Башка мондый кайгылар күрергә язмасын. Егетләребез исән-сау әйләнеп кайтсыннар.